Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студия Алина Хисматуллина, хәерле кич. Милек өлешеннән әллә квадрат метрдан мәшалыда гомуми йорт милеге өчен тарифларны ничек билгелиләр? Болашак Җәмигъ мәчетенең сокол каты идән асты өлеше төзелеп бетте. Бер җәй эчендә гаять зур эш башкарылды. Бу хакта Римма Әхмәтова. Шул активисты антимонополь хезмәткә коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар дөрес билгеләнмәгән дип зарланган. Антимонополь хезмәт шәһәрдәшебез белән килешкән, әмма башкарма комитет арбитраж судта тарифларның дөрес билгеләнгәнен яклап чыкты. Антимонополь хезмәте исә бу карар белән килешмичә Самараның апелляцион судына мөрәҗәгать иткән. Ноябрьдә суд карары чыгарды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бер ай элек шәһәрдәшләр бу сорауда антимонополь хезмәт идарәсе җитәкчесе белән очрашуда кабат бирде. Алар коммуналь хезмәтләр өчен гомуми милектә булган өлеш исәбеннән түләргә кирәк ди. Вы вдвоем с бабушкой живете, а вы потом начинаете писать такие, как вы, люди, что тут таджиков 10 соседей поселилось, давайте-ка вы этот перерасчет уже не от доли считайте, а от количества живущих, потому что нас двое живет, а там, ну как не в этом, я вам пример привожу. Мне квадратметр полу моет не квартира моет, а коридор моет 7 квадратметров, а мне перечисляет, это гектарами получается, 5 гектар по нашему дому, 5 гектаров полу моет получается уборщики. Әмма судта антимонополь хезмәт зарланучы шәһәрдәшләр ягын яклады. Самарның апелляцион суды исә башкарма комитет файдасына карар чыгарды. Суд тарифлар квадрат метрлар исәбеннән билгеләнергә тиеш дип саный. Торак коммуналь хуҗалык идарәсендә белдерүләре буенча тарифлар Россиянең бер шәһәрендә дә милек өлешеннән чыгып исәпләнми. Это абсурд, и естественно, что это нигде не применяется. Вообще на территории всей Российской Федерации применяется как площадь, это площадь жилого помещения, единица. Во всех действующих нормативно-правовых актах, подзаконах, везде применяется 1 квадратный метр площади жилого помещения, как некая доля, которая позволяет замерить. Матбугат конференциясында башка тарифлар турында да сөйләделәр. Ноябрь айында шәһәрдәшләр җылылык өчен бәяләр артканын билгеләде. С 1 июля произошло незначительное повышение на 1,8%. Сейчас стоимость гигакалорий составляет 1545 рублей. Но это ниже, хочу обратить на это внимание, это ниже, чем во втором полугодии 2015 года. То есть во втором полугодии 2015 года у нас стоимость гигакалорий составляла 1566. Бәяләрнең арзанаюы тарифлар буенча республика комитеты эшчәнлеге нәтиҗәсендә алар коммуналь хезмәт күрсәтүчеләрнең чыгымнарын тикшереп бара. Тарифлар гадәттәгечә июль аенда артырга тиеш. Гүзәл Шәһапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген шәһәр мэрының иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә халыкны кабул иттеләре тема хезмәт турындагы законнарның үтәлеше иде. Очрашуга 10 кеше язылган булган, аларның барысы да үз гозерен җиткерә алды. Мөрәҗәгать итүчеләр законсыз эштән азат итүдән һәм хезмәт хакы түләмәүдән зарлана. Бу кеше хукукларын яклау республика идарәсе һәм дәүләт хезмәт инспекциясе вәкилләренең беренче тапкыр бердәм кабул итүе иде. Белгечләр һәрбер кешегә аңлатма бирделәр. Хезмәт турындагы законның үтәлеше буенча һәр көнне Чаллыдагы хезмәт инспекциясе мөрәҗәгать итәргә була. Ул Мәскәү проспекты 91 йортта урнашкан. Шәһәр мэриясе янындагы Җәмигъ мәчетенең идән асты өлеше салынып бетте. Мисегезгә төшерәбез. Озак еллар төзелмичә яткан бинага быел май аенда керешкәннәр иде. 6 ай эчендә Стройтраст фирмасы эшчеләре зур эш башкардылар. Бу көнгә мәчетнең цоколь каты, җир астындагы подвал өлеше әзер. Төзелешнең матди ягы алдагы планнар турында Римма Әхмәтова. 1700 кубометр бетон, 140 тонна арматура, 1000 кубометр ком. Җәмигъ мәчетенең сокол катына шул кадәр материал кергән. Аның мәйданы 1000 квадрат метр. Төзелеш май аенда башланган иде. Инде менә җирдән калкып чыгабыз буен. Аллага шөкер, безнең планнар бетереп батасабыз. Менә соңгы көннәр инде хәзер менә 1-2 көн елы булачак. Шуның өчен безнең калган эшләрне бетереп, герметизация ясап, бу объектны инде консервациягә куярга шундый планнар безнең быел. Мәчетнең подвалы иркен, анда ашхана булыр дип торалар. Стеналарның биеклеге 4 метрга якын. Мастер Якуб Имамиев әйтүенчә, бина нык ышанычлы итеп төзелә. Хәзер без сезнең белән тарихи мизгелнең шаһитлары. Чөнки нәкъ мине мартта булачак Җәмигъ мәчетенең манарасына нигез салына. Проект буенча аның биеклеге 76 метр. Ул Кол Шәриф мәчетенекеннән дә биегрәк булачак. Мондый мәһабәт манаралар 2 була. Гомумән алганда Чаллының яңа мәчете Татарстанда иң зур Аллаһ йортларының берсе булыр дип көтелә. Аның намаз заллары бер юлы 3000 артык кешене сыйдырачак. Моннан тыш, урамда 20 000 кешелек мәйдан ясау күздә тотыла. Төзелешнең матди ягына килгәндә, бу көнгә 23 миллионлык эш башкарылган. Барлык чыгымнарны банкта ачылган махсус фонд күтәрә. Төзелешне Стройтраст фирмасы алып бара.
Алларга бик рәхмәт, чөнки алар менә шундый авыр булса да үзләренең өстләренә алдылар. Менә бу бурычка покашилар әле. Без чөнки ул 23 миллионнан 8,5 миллион әле түләнмәгән әле. Җәмигъ мәчете төзелешенә теләгән һәркем ярдәм итә ала. Рим Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Чаллыда автомобиль шекүнен билгеләделәр. Шимбә көне энергетик мәдәният йортында концерт узды. Урамда йөк машиналары күргәзмәсен оештырдылар. КамАЗлар, Маннар, Мерседеслар, яңа гына рейстан кайтканы бу еракы юлда йөрүче шоферларның гаилә әгъзалары күрсен өчен шулай эшләнелгән. 11 яңа Ивеко йөк машиналарын Италия җитештерүчесе яңа гына Kama Trucks оешмасына тапшырган. Якын арада алар беренче ерак рейсларга кузгалачак. Kama Trucks оешмасында бу эшкә аеруча җаваплы карыйлар. Беренче вакытларда зур юлларга өйрәтүче белән бергә җибәрәләр. Надо профилактировать, не надо допускать. А допускать это обучение. Это надо, по большому счету, значит, лицензировать. Значит, потому что бывает так, что эта проблема очень серьезная. Бу автомобиль сезгә шәһәр эчендә йөрер өчен дә, башка җирләргә бару өчен дә кулай булачак. Чаллыда яңа Lada Vesta SV Cross машинасын тәкъдим иттеләр. Аның өстенлекләре турында безнең хәбәрчеләребез. Бу автомобиль спорт универсалы кыйын шартларда йөри ала. Vesta SV Cross элеккеге версиядан нык аерылып тора. Түбәсенең сүзлек булуы автомобильне алга ыргылучан итеп күрсәтә. Антеннасы да яңа, акул йөзгече исемле. Фарлары тагында ераграк күрсәтә. Шасси настройкалары спортча, төтен турбасы 2 яклы. АвтоВАЗның яңа карлыгачын халык хөкеменә бу ял көннәрендә чыгардылар. Теләгән кешеләр яңа машинаны йөртеп тә карады. Сегодня замечательный день. Мы презентовали новый автомобиль Lada Vesta Cross. Этот автомобиль самый красивый в своем семействе. Ждем всех в нашем дилерском центре «Авто-1». Автомобильдә сәяхәт итәргә яратучылар өчен машинаның багаж урыны зур, 480 литр сыешлы. Арткы утыргычны алгарак күчерсәң 825 литр. Салон матур, зур, түбәсе дә биек. Алдагы арттагы дисклы тормозлар ярдәмендә машина тиз һәм куркынычсыз туктый ала. Арткы якны күрсәтүче камера һәм парковка радары бар. Lada Vesta SV Cross төрле төсләрдә. Аның тизлеге механик һәм автомат ысул белән киленә. Сезнең яңа машина сезне Әлмәт трактындагы Авто-1 салонында көтә. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сез белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. За выгодными ценами в Эссен. Средства Доместос в ассортименте 1 литр 85,90. Колбаса сырокопченая салями экстра 235 граммов 109 рублей. Акция действует с 7 по 13 ноября в гипермаркете Эссен. Действительно выгодно. Эссен. На протяжении уже довольно длительного времени ивановский текстиль заслуженно пользуется большой популярностью. Подушки, одеяла, комплекты постельного белья. В Набережных Челнах начала работу выставка ивановского текстиля. Для горожан привезли изделия из натуральных тканей и качественных, экологически безопасных наполнителей. Покрывала из микрофибры самых разных размеров. Одних только подушек 15 видов. Постельное белье из знаменитого шуйского поплина, бязь и сатин-жаккард. Детские постельные комплекты. Выставка ивановского текстиля продолжит свою работу до 11 ноября в выставочном центре «Экспо-Кама», Московский проспект 140Б. 20 ноября классический русский балет Москвы в Набережных Челнах. «Лебединое озеро» на подмостках Дворца культуры КамАЗ.